Күршеләребез Мария Эл Республикасының баш қаласы Яшкаралада инжи биртекләрен барлаdılar. Пермь крайы, Чувашстан, Татарстан, Мария Эл Республикалары, Түбән Новгород, Киров һәм Ульян өлкәләреннән татар фольклорына гашыйк кешеләр җыелды. 6 сәгать дәвамында барган әлеге чара чит төбәкләрдән килгән татарларны берләштерүче бер мәдәни учак булды. 400-гә якын катнашучы татар үзәген милли мөхиткә урап гөрләтте дисәк тә ялгыш булмас. 3-нче ел килдек менә, например, 3-нче ел без инде монда тоже лауреат исем алып кайттык инде үзебезгә күрә. Үзебез теләп киләбез. Күрсәтергә ничек без уйныйбыз и яңа дуслар табырга. Фестивальләргә елына 2 мәртәбә язлы көзле киләбез. Без килдек Чебоксар шәһәреннән, Чуваш Республикасы. 5 ел подряд киләбез монда бу конкурска. Һәм инде без Роза аның белән инде бер 8 ел точно йөрибез монда. Без алып килдек Инза районы Драка авылындагы уен. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән уздырылучы инжи бөртекләре эзләп төбәгара этник экспедиция фестиваль конкурсы быел беренче тапкыр үткәрелә. Аңа кадәр дә Мария Эл Республикасының татар үзәге мондый конкурсларны һәр даим уздырып торган. Бу фольклорный фестиваль, бу халыкны уята торган фестиваль. Бик тә рәхмәтле без Татарстанга, шундый фестивальләр булгач, безнең коллективлар уяна. Тагын да яңа фестиваль коллективлар чыга. Халыкара дип эшләгәч, алар бер-берсеннән өйрәнәләр әле. Елдан-ел конкурска килгән жюри әгъзалары да Яшкараладагы үткәрелүче мондый фестивальләрнең сыйфатына югары бәя бирә. Беләсезме, нәрсә шатландыра безне? Менә шул татар оешмасы шундый зур фестивальне, фольклор фестивальне үткәрә Мария Элда. И үзгәрешләр дә бар. Үсәләр. Елга кызыграк булып күренә миңа. Әлеге конкурс этник экспедиция фестивале дип юкка гына аталмый. Оештыручылар төрле төбәкләргә барып, онытылып барган фольклор үрнәкләрен җыйганнар. Иң кызыклы экспедициялар дип әйтәсем килә минем. Марки районында табылган Рамай җырының бөтенләй икенче варианты. Сүзләре дә, көе дә икенче. Әмма дә ләкин шул ук татар халкының Рамайы. Үзебезнең татар мәдәният үзәгендә эшләгән Райхан коллективына без бик күп материал таптык дип әйтәбез. Ул безгә бик кызыклы булды. Менә бүген дә алар безгә күп кенә үзебезнең коллективлар монда халык күрмәгән күренешләрне алып килергә тиешләр. Әлеге конкурс татар халкының гырыф-гадәтләрен, йолаларын саклау, торгызу һәм популярлаштыру, традицион мәдәниятне йөртүчеләрне ачыклау һәм аларга ярдәм итү, иҗади коллективларның һәм аерым башкаручыларның осталык дәрәҗәсен күтәрү максатыннан уздырыла. Конкурс фестивальдә фольклор композициясе, вокал, халык уен кораллары, халык авыз иҗаты, хореография номинацияләрендә тулаем алганда Россиянең төрле төбәкләреннән 450 кеше катнашты. Аллага рәхмәт әйтәбез, исәнлек биргәненә. Ятны сүсең, әйәү мәлем куеныңа керсен, йыланы. Катнашучылар арасында әлеге милли үзәкнең ачылган вакытыннан ук йөрүчеләр дә шактый. Шуларның берсе Илтезар Таһиров. Ул чыгышы белән Татарстаннан, монда эшләргә килгәч төпләнеп кала. Күп кенә конкурслар лауреаты. Ни булды икән телләрем сау дип әйтәмәдем. Илтезар абый бу көнне катнашучылар арасында лаеклы урын алды. Ә без аны тагын да сөендерергә булдык. Татарлар кая гына килсә дә буш кул белән килмиләр, алар күчтәнәш һәм бүләк белән киләләр. Шуңа күрә сезгә Татарстаннан, Кукмара шәһәреннән менә шундый Кукмара савыт сабасы табасы бүләк итәбез. Бик зур рәхмәт инде, зур бүләк өчен.
Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Гомумән фестивальдан бүләксез кайтып китүчеләр булмады. Татар халкы каягына яшәсә дә, милләтенә тугры. Әлеге фестиваль моңа ачык дәлил. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Йошкар-Ола, Мари Эл.